Толым. Рифа Рахман. Бірінші кисек. Ания толымнарын үреп көкірегіне салды да, кізгіге яқынырақ келді. Қошлары қолын түгелме, битіне бітше мазар шықмағанмы деп текшірінуі еді. Йоқ, барысы да әлік кеше. Ания шибәрінің шибәрі. Ания güzelінің güzeli. Мәктәптә ұзын толым ярышында қатнашса, hiç шиксіз бірінші орын алыр еді де. Әти-әнисе буйсын шеш ярышларын үнеми. Ата-бабада булган эш түгел, ақыл белән ярышырга кирәк ди. Бәлки дөрес тә уйлыйлардыр. Нәрсәгә әле шушы шибәрлегеңне кеше бәясенә куеп, үзеңә күз тидерергә. Ания үз бәясен үзе бик яхшы белә. Белмәс иде, авылның иң булган, иң акыллы егетләре барысы да аның артыннан чаба. Тозлы суда никадәр егет булсын, ул егетләр никадәр яхшы булсын, Ания аларның берсенә дә карамаячак. Аларга кызның эшкә уңганлыгы кирәк, авылда калуы кирәк. Аның шәһәргә китәсе, табибә буласы килә. Ул бу уйны кичкенә чагыннан ук күңеленә беркетте. Шулай бер вакыт ак кәҗәләре абзар ишеген төртеп ачканда, ишек алдына чыккан. Барысы да җәйге иде, чәй эчеп ятканда, үй баскычына тизеп куелган табаклардан карлыганнарны ашый башлаган. Ания күрде дә, йөгереп барып кәҗә башын тыккан табакны тартып алыйм дигән иде. Теге мор каргыры очлы мөгезе белән кызны бер якка шиеп тә атты. Шиюе бер хәл. Иң беренче силтәнүендә кәҗә мөгезе кызның күзләренә кирип киткәндәй булды. Аниянең бите буйлап кан агып төште. Бөтен дөнья караңгыланып калгандай булды. Куллары күлмәге канга манчылып бетте. Кызны харап итте, диде әтисе. Эй балакайым, бу җәйге истедә медпункты да ябык бит аның дип шәбәләнде әнисе. Кайларга гына йөгрим дә, кемнәргә барып егылыйм? Ания гомерлек сукыр калдым дип уйлап, сыкрап кына еларга тотынды. Әллә ул елаганга, әллә аптыраштан сөйләшү тукталды. Зур капка күгәннәренең ыңгырашканы ишетелде. Әти, син мондамы? Дип сорады Ания. Монда, ир башым белән югалып калдым бит кызым. Әниең мәтәлә кадала, Валя апаңнарга йөгерде. Мотоциклларында хәзер төшәрбез дә җитәрбез диде. Борчылма, фельдшер өендәдер, кырга механизаторлар озаткан вакыты түгел, дип тынычландыра, әтисе Анияны җайлап утыртты, юеш чүпрәк белән битен, кулларын сөрткәндә әйтте. Абыйсы белән әтисе ак кәҗәне сүгеп, типкәләп диярлек абзарга илтеп яптылар булса кирәк. Ул тиз генә кире керергә теләмәдеме? Кап-кара булып тупшылып пешкән карлыганнарның тәмен яхшы татыгач, ирәйгән идеме? Абзар тирәсендә аның сайын «Әйдә, кир! Нәрсә карап каттың?» кебек сүзләр белән кәҗәне куалаганнары ишетелеп торды. Кара инде мур каргарын, нинди акыллы малда тамак дигәндә аңгырая икән. Шулай эшлиләрме соң? Ярар кызым, түз хәзер Валя апаңда төшеп җитәр, дип тынычландырырга тырышты әтисе. Ания барыбер елавында иде. Аны бу минутта иң бер чыганы кеше арасына чыгарлык кыяфәтен югалту. Гомерлек гариплек. Бар егетне ах иттергән матурлыгыннан нәрсә кала инде хәзер? Аның артыннан кем йөрер? Кыз һаман шул турыда уйлады. Әтисе Ания янына килеп утырды. Елама инде кызым. Кул аягың исән сау, әле күзең дә зыянсыздыр, бар да яхшы гына үтәр. Сезгә әйтергә рәхәт, дип үсәләнде Ания. Урамга чыгарлыгым калмаса, бөтен кеше бармак төртеп көлә торган булса. Исәнлегем булсам дигән кызым, исәнлегем. Яра төзәлер, шибәрлек узатырган нәрсә. Кешене эше белән бәяләгән, тышкы матурлыкка исе китмәгән әтисенә сөйләнүнең мәгънәсе юк дип уйлады кыз. Кайчакларда Ания иркәләнеп әтисеннән «Әтием, мин матурмы?» дип сораштыргалы иде. Миңа яшь кызларның барысы да матур, үземнеке булгач, син бигрәк тә ди әтисе.
Синең бит тылымнарың гына да ни тора? Әниеңнең дә яшь чагында чәчләре калын, озын иде. Тылымнарның матурлыгы имеш, күзләрен күрмәсә, ул тылымнарның матурлыгыннан ни нәрсә? Ул чагында йөз чибәрлеге дә берни түгел. Кайтамы инде әнисе? Бәхетенә фельдшер апа өйдә булып чыккан. Шул арада эш урынына төшеп тә җиткән. Ул хәсрәте йөрәгенә ябышкан ананың үзен дә җитәкләп медпунктка алып керде, тынычландырды, дару каптырды, су эчерде дә Аниянең укмашкан кан эчендәге күзләрен чистартырга, шул канны җибетергә тотынды. Күз кабакларының авыртуына чыдарлык булмаса да, Ания түзде, елаудан туктады. Фельдшер нинди нәтиҗә чыгарыр дип көтте. Бираздан Валя апасы шишенке кабакларын тарткалаганда иткәч, бер күзенә ниндидер яктылык сирпелеп алгандай булды да, яңадан юкка чыкты. Икенчесе сызык кына ачылды. Борчылма, акыллым. Мөгез бер күз кабагыңны гына тишкән, күзеңне кан баскан, син шуңа күрмисең, диде Валя апасы. Икенче күзең бераз күгәргән шишенгән генә, анысы артык яраланмаганда, читкә егылганда берәр нәрсәгә бәрелгәнсеңдер. Ерактан килеп авылларында калган татарчада сөйләшергә өйрәнгән Валя апасына Ания гел табибларга караган кебек карады. Бу юлы да йомшак телле, йомшак куллы фельдшерның әйткәненә ышанасы килде. Шулайдыр да, бер нәрсә күрмим, Валя апа, диде ул тагын үкси башлап. Бөтен җире канга тулмагандыр ла ул күзнең. Шулай димеш, акыллым, шулай димеш. Иртәгә әбәт җитәрәк, медпунктка тагын төшәрмен, тагын чистартырмын. Шунда тәмам ачыкланыр. Кырда эшнең кызган вакыты, машинасын кайдан табасың да кемне районга җибәрәсең? Миңа ышансаң, иртәгәгә кадәр тыныч кына көт. Аллага шөкерләр итәрлек эшләр бу. Эй, Ходаем, алга таба рәхмәтеңнән ташлама. Алгы бүлмәдә әнисенең шул рәвешчә излексез сөйләгәне ишетелә иде. Дарулап чистарткач, җәрәхәткә лейкопластырь ябыштыргач, фельдшер тагын бер кат тынычландырды. Күзләреңнең исәнлегенә әллә ышанмыйсың да инде? Кабаклары шешкән, шуңа күрә син аларны әле күпмедер ача алмый йөрерсең. Икенчесенә салкын әйберме, суыткычта катырган бызмы куеп торырга кирәк. Бер-ике көннән рәтләнеп китәчәк. Пычрак кертмә. Авырта кычыта дип кулың белән кагыла күрмә. Ания атна буе кәҗәләр батыры булып йөрде. Кая барса, кем күрсә, аннан шул вакыйга турында сорады. Дөрес, ул урамга артык күп чыгарга тырышмады. Сыңар күз белән абынмый йөрүе дә кыен иде. Мәктәптә укулар башланганчы, ак кәҗә төшкән күз кабагы сәламәтләнде. Хәтта җәрәхәте дә бердә эз калмыйча гына йомылды. Алайда иртәнгә иренли иде әле. Баштарак әллә кызларын тынычландыру өчен, әллә ихластан, инде картайды да, сөт тә аз бирә, акылы да киткәнгә охшый, бу елдан калдырмыйбыз дигән булсалар да, соңыннан ак кәҗәне кызгандылар. Әти-әнисе Аниянең күңелен күрер өченме, кәҗәне рышканда итсә дә, Сакалбай һаман яраткан маллары булып калды. Тора-бара кәҗәгә кызның да үпкәсе узды. Ә менә бер нәрсә нык кереп калды күңеленә. Әле медпунктның тышкы катында утыргычта Аллага шөкерләр укыганда, әнисе, әле дә ярый урак вакытында өйдә туры килдең, Валя. Шәһәрдә яшәсәң ашыгыч ярдәм машинасын гына чакырасы да кана, монда авылда югалып каласың, кемгә килеп егылырга белмисең дип сөйләнгәләгән иде. Шул сүз һич исеннән чыкмады. Инде ул югары сыйныфларда укыса да, табиба булып уйнавын, курчакларын дәваларга, аларга ак халат, хаҗ төшерелгән яулыклар тегүен ташламады. Әти-әнисе чирләп китсә дә, дару чирткәләп, температураларын үлчәштергәләп йөргән була иде.